Исәнмесез? Татар матбугатының соңгы битләренә, бигрәк тә атналык калын газетларга игътибар иткәндә без шактый авыр хәлдә калабыз. Ни өчен дисәгез, татар матбугаты яхшылык турында яза. Бигрәк тә милли эшләрдәге уңай күренешләрне күреп язабыз, укыйбыз, канәгатьләнәбез. Җитешмәгән җир булса, аны да әйтергә була, ләкин милли эшләрдә ниндидер сәясәт күреп, җитешмәгәнен әйтсәң, җайсыз килеп тә чыгарга мөмкин. Һәр хәлдә шулай санала. Тәнкыйтьләргә бу теманы ярамый дип. Әлбәттә, тыйыш юк, ләкин барыбер яхшылыкны ишетәсе дә килә кебек. Ләкин масса күләм укучының күбесе, телевизор караучының бары тик куркыныч хәл булса гына карый яки укый бит. Шундый гаҗәп хәл бар, начарлык эзли торган замана җитте микән, әле үзебез шундыйга әйләндекме? Халкым минем газетасы. Хәзер ул Татар конгрессының бу басмасы айга 2 тапкыр чыга. Халкым минем газетасының 3нче санында татар халкының үсеш стратегиясенең бөгелмәдә ничек тикшерелүе турында языла. Фатих Кәримнең тууына 110 ел тулды. Халкым минем газетасында бу турыда тулы бер бит бар. Анда Фатих Кәримнең рәсемен, аның хатларының, көндәлегенең дә рәсеме бар. Ягъни Фатих Кәрим ул каһарман шагыйрь. Аны ничек хурлыйсың, яки бу турыда нинди ямсызлык күрсәтергә була? Әйтеп тә булмый. Театр елы котлы булсын дип әйтелә бу санда. Россиядә игълан ителгән театр юлы. Шуңа күрә туры килә. Татар турында сөйләгәндә уңайны да чыдыйсыз инде, ишетәсез, сөенечле хәбәрләрне дә кабул итәсез. Ләкин төп шигар уян татар киләчәгең хәл ителә бит. Менә киләчәгең хәл ителә бу дигәч, бу бик тыныч тема түгел. Әгәр дә уянмасаң, йоклап ятсак, димәк, татарның киләчәге куркыныч хәлдә кала. Мәдәни җомга газетасында Айгөл Ганиева Гыйниятуллина, ул филология фәннәре кандидаты, чын һәм ялган милли геройлар дигән язма чыгарган. Анда ул, әлбәттә, Сөембикә турында операның кайбер кара өлешләренә игътибар итә, Сөембикәне ниндидер тискәре эшләрдә, ниндидер шәхси ләззәт алучы ханым итә күрсәткәннәр дип үпкәли. Әлбәттә, авторлар, операны куючылар, җырлаучылар моның белән килешмәс мөгаен, ләкин Сөембикәне бары тик уңай каһарман итеп, аның теге 3-4 тапкыр иргә чыгырга мәҗбүр булуы турында зур игътибар күрсәтмичә әйткәнне телиләр күрәсең. Айгөл Ганиева шушы темага игътибар итә, ләкин сүзем бүген ул турыда түгел, Зөләйха турында. Хәтерегездә булса, русча чыккан Гүзәл Яхинаның бу романы Зөләйха күзләрен ача дигән әсәре хәзер 20 телгә тәрҗемә ителгән, бөтен дөньяга китте. Хәзер Мәскәүдә яшәгән. Ул әбисеннән ишеткән хәлләрне сөйләп, Зөләйха язмышын тасвирлаган һәм бу турыда хәзер инде Татарстанның районнарында фильм төшерелеп ята. Кайбер галимнәр, кайбер татар күңелле кешеләр моңа риза түгел, чөнки алар татар халкына мыскыл ителә дигәндә сүз әйтелә. Бу бакасны ишеткән кеше әлбәттә гаҗәпләнә, нинди начарлык булсын, анда репрессия корбаннары турында. Зөләйха исемле ханымның язмышы турында, аның өендә торган биянасы белән дә, ире белән дә торганда нинди кыенлыклар күргән һәм Себергә җибәрелгән дигән шундый бер авыр язмышны тасвирлау һәм аны кызгану хисе. Чыннан да бу репрессия корбаннарын шулай итеп талантлы итеп күрсәтү Гүзәл Яхинаның гади генә язучы графоман түгел, талантлы, зур язучы булып үсеп килүе турында әйтә. Ләкин нәрсә әйтә бит монда Айгөл Гыйниятуллина? Ул әйтә, бу Зөләйха күзләрен ача романын Гаяз Исхакыйның Зөләйха драмасына пародия дип әйтә. Ул бер тапкыр инде ул газетта бу турыда язганда иде. Ике әсәрдә дә төп героинялар ирләрен үтерәләр аларның. Ике Зөләйханың да ирләрен үтерәләр, үзләрен сөргөнгә сөрәләр. Икесендә кирәк бит. Бәлки аны Гүзәл Яхина белмәгәндер, шулай дип уйлыйк. Икесенең дә уллары әсәр ахырында исемнәрен алыштыра. Исемнәрен һәм милләтләрен. Әмма бу хатыннарның тормыш позицияләре, яшәү мәгънәләре бик аерыла. Шуның белән ике әсәрнең идея максаты капма-каршы булуы ачыклана. Гаяз Исхакыйның Зөләйхасы күпме рухи, физик газаплар күреп тә динен, иманын саклап калу өчен гомерендә кызганмаган милли герой. Бөек язучының драмасында
Милләт һәм диннең бөтенлеген, аларның кеше тормышында мөһим факторлар булуын, кешене кеше итеп итүче рухи төшенчәләр булуын аз сызыклый. Гүзәл Яхинаның Зөләйхасы исә киресенчә акрынлак иманнан яза. Вагонда барганда ул яулыгын сала, оятын югалта. Стыдно было все, к чему была научена, что затвердилось с детства, отступило, ушло, дип әйтә автор. Исхакый Зөләйхасы хәләл ире Сәлимҗанны үтерүдә катнашкан рус ире Петрны агулап үтерә. Фаҗига. Яхинның Зөләйхасы ире Мустафаны үтергән Игнатовка гашыйк була, төннәрен аның ятагына чума. Исхакыда Зөләйха улының рус рухани булырга җыенганын белгәч, аннан баш тарта, ана улыннан баш тарта, диненнән баш тарткан улыннан. Үлер алдыннан Захарның Әхмәткә әйләнеп ислам динен кабул итүен белгәч кенә улын кичерә. Яхина әсәре ахырында исә Игнатов Зөләйханың улы Юсуф Валиевны Иосиф Иванович Игнатовка үзгәртеп таныклык язып бирә. Менә нәрсәгә, димәк, татар зыялылары, галимнәре ризалашмый, Гаят Исхакыйның әсәренең сюжетын, каһарманның исемен, Зөләйха исеменә, ул хатыннарның язмышын капма-каршы куючы әсәр булганга, шулай игътибар итә, рәнҗи күрәсең. Безнең гәҗиттә дә андый чиметкән бурычлы язмалар күренгәли. Сталин мирасымы, әллә үзебез тудырган вазгыятмы дип әйтә Илфат Фәйзрахманов үзенең мәкаләсендә. Хәзер сталинизмны зурлау галәмәтләре бар. Һәм бу турыда аналитик әйберне бирә. Инде кабатлап сөйләп тормыйм, монда чынында бу Илфат Фәйзрахмановның язмасында сталинизмны баш күтәргәнен, хәзергә безнең көнкүрештәге вакыйгаларга шундый шактый зур һәм кискен игътибар итүе күренеп тора. Инде безнең мирас журналы. Ну, нинди начарлык булсын шушы журналда. Бик матур журнал, анда Лотфулла Фаттаховның әни күрмәгәндә дигән язгы рәсеме куелган. Аны ачасың, анда Әнвәр Давидовның шигырьләре, тарих турында кызыклы, файдалы, мәгърифәтле язма. Мәсәлән, сез төрки халыкларының гомумән тарихын беләсезме? Хәсән Гатагабаши дигән зур галим, элекке гасырда яшәгән галим, бу турыда зур әсәр язган һәм шул турыда махсус хәритәләр дә куеп бу язма басылып чыга. Карагыз, Әдәм угылларының төрле ырыкларга бүленүе дигән кичкенә бүлек, Арияни кавымының әвәлге урыны, ариларның мәгыйшәт рәвешләре, арийцы, иштәнегез бармы? Шундый терминны да куллана Хәсән Гатагабаши. Шулай итеп, Европа картасының фрагменты да бирелә 1000 елда булган тормыш. Без белергә тиеш бу тарихны, бу татар тарихы һәм төрки халыкларының тарихы. Бу бик кызык. Кайберәүләр хәтта туган телен белмәсә дә шушы тарихны белергә тиеш. Шул ук санда Куян авылының тарихы. Ул Мари Республикасында Гайнан Кырмаш дигән Җәлил белән бергә башы киселгән каһарман кеше, аның туганнары, ата-бабалары туган җир, шуның тарихы күрсәтелә. Кызыкмы? Кызык. Татарча язу машиналары. Карагыз, узган гасырның башында беренче тапкыр Совет режиме килгәннән соң татарча хәрефләрне машинкага әйләндерү галәмәте килеп чыккан андый күренеш. Шаккатыргыч бит. Бу зур алга омтылыш булган. Монда җыелып галимнәр, мәгърифәтчеләр, тырышканнар һәм шунда башланган, никадәр генә сүксәк тә СССР заманында төзелгән Татарстан Республикасы. Газет журналларының чыга башлавы һәм хәтта машинканы ничек булдыру, шул турыда әйтелә. Шул ук безнең мираста Саралымның руы татарлары дигән мәкаләнең 3нче бүлеге басылган. Бәхәсле мәкалә дип әйтик моны. Чөнки Башкортстан матбугатында бу аруны бар әйтик башкортлар бару дип әйткән иде. Баксаң, монда 18нче, 17нче гасырда бу аруга кергән кешеләрне я татар, я саклы татар дип язганнар. Алар мурзалар булганнар инде. Башкорт бачинник, яки башкорт припучник, яки типтәр дип теркәгәннәр. Хәтта 17нче, 18нче, 19нче гасырда да милләтләрне үзгәртеп язу, яки этник милләт белән сословие, катлам милләтен бозу галәмәтләре булган. Хәтерегездә булса, Тәлгат Галиуллин татфак деканы булды. Бу тарихны сөйли Тәлгат әфәнде үзе,
20 ел дәвамында Казан университетында татфак бар иде. Ул ничек төзелгән, Миркасым Госманов проректор торчардан ничек чакырып китергән, ничек эшләгән бу. Күптән түгел үзгәргән, хәзер инде татфак дигән факультет анда юк, ләкин аның башка төрле белгечләр бераз әзерләнә. Менә шуны тарих итеп, яңа тарих итеп язганнар. Дон казаклары һәм тарих татарлар, ягъни гадәттәгечә Дон казаклары булса да, университет тарихлары булса да, сәнгать булса да, менә шушы әйберләрне, шушы текстларны белгән кеше ул гыйлемле кеше була инде. Дәрдемәнд иң затлы шагыйрь санала. Һәм ул Тукай заманнан бераз гына яшерәк, ләкин аның карап шигыре белән ул бөтен татар поэзиясын башка төрле дәрәҗәгә күрсәткән иҗтимагый фикерне. Ә беләсезме, Дәрдемәнднең Закир Рәмиев дигән ул татар эшкуары да булган, хикәяләре булган. Безнең мираста Дәрдемәнднең шигырьләре генә түгел, ә хикәяләре язылган, басылып чыккан. Тагы бер кызыклы язма, ул да булса Роза Хафизова, Нурихан Фаттахның беренче хатыны. Шунысы кызык, Нурихан Фаттахның хәләл җефете Руфина Фаттахова бу текстны әзерләп үзе мәшһүр иремнең беренче хатыны дигән язма чыгарган. Роза Хафизова белән Нурихан Фаттах университетта укып тамамлаганнан соң ике якка эшкә киткәннәр һәм шунда Загыска кырып өйләнгән булганнар. Роза апа, хәзер инде ул да вафат. Нурихан абыйга нинди мәгънәле мәхәббәт һәм тормышчан хат язган. Шул хатларны басканнар һәм Руфина ханым Фаттахова менә шушы эшкә үзенең кулын салган. Шулай ук Усман Сәдәнең шигырьләре һәм аның университетта укыганда төркемдәшләре белән чыккан фоторәсеме дә куелган безнең мирас журналыбызда. Сөембикә дигән кыйтганың зур әсәрләр шәлкеменең 3нче өлеше Ольга Иванова тәрҗемәсендә куелган. Шулай ук Әмирхан Еникинең язмышы турында да язма һәм фоторәсемнәр бар. Ягъни безнең мирас бар, безнең милләт бар, тарихыбыз бар. Ләкин белми калсак, ул мирасы да үзебез дә юкка чыгачакбыз. Шуңа күрә үзегез уйлагыз, нәрсә укырга, нәрсә карарга, нәрсә белән кызыксынырга. Ә хәзергә сау булыгыз.